Исәнмесез, адымнар тапшыруын башлыйбыз. Студияда Сәрия Хабибуллина безнең бүгенге чыгарылышта. Авыручылар саны кими, әмма катлаулы очраклар арта. Коронавирус кемнәрне аямый һәм без нигә бер елдан соң да аның белән янәшә яшәргә өйрәнмәдек. Кеше миңа түгел, врачларга кирәк дип уйлыйм икән әле. Йортлары төзелгән участокны халыктан тартып алырлармы? Ни өчен шәһәрләр янында җир өчен көрәш бара? Күрсәтелгән җир участокларында су челтәрләре сузылмаган. Алар шәҗәрә ясарга алына һәм нәселләрендә мәгърифәтчеләр, сәүдәгәрләр барлыгын ачыклый. 22 буын ата-бабасын белүчеләр кемнәр алар? Шәҗәрә аркылы белгертеп калдырмасаң, бу киләчәктән тулачак, һәм яшьләр бу турыда белмәячәкләр. Без инде 2нче ел коронавирус шартларында яшибез. Бу атнада республикада халыкара дәрәҗәдәге вакыйгалар узды. Милли бәйрәмнәр башланып китәчәк. Кайсын гына алсак та аларны оештыру программасында бер искәрмә бар. Санитар таләпләрне искә алып уздырырга. Әлегә вазгыять шундый. Шунда ки Роспотребнадзор һәм санитар белгечләр май аена күмәк иммунитет 60%-ка җитәргә тиеш дип фаразлаган иде. Бу чиракта авыруның таралуы акырная. Әлбәттә, бу санга беренче чиратта авыру алучылар һәм вакцина кадатучылар хисабына ирешелер дип көтелде. Май тәмамлана, әмма күмәк иммунитет ул дәрәҗәдә барлыкка килмәгән. Вакцина ясату акрын бара. Хәзер Татарстан халкының 17% гына үзен саклар өчен прививка кадаткан. Татарстанда көненә уртача 35 кеше коронавирус юктыра. Соннар көз айлары белән чагыштырганда кимисә дә катлаулы очраклар һәм үлем китем арткан. Моны табиблар вирусның мутантлары барлыкка килү белән бәйләп аңлата. Һәр штаммга каршы торучы вакцина авыр формалардан саклар иде әлбәттә. Алия Хәйретдинова бу репортажны әзерләгәндә республикадагы эпидемиологик хәлне өйрәнде, хастаханәләрдә ятучылар белән элемтәгә чыкты һәм табиб киңәшләрен тыңлады. Таҗлы вирус белән таныш булмаган кеше юктыр мөгаен. Моннан 1 ел элек без аңа ышанмадык, шикләүләргә салкын карадык, ялга чит илгә чыга алмадык дип борчылдык. Әмма вирус барлыгын да нык куркыныч булуын да исбат итте. Үзебез дә авырдык, туганнарыбыз да вирусны юктырды, үлем китем дә көттөрмәде. Көн сайын ковидны уртача 35 кеше юктыра. Бу сан соңгы айларда кимеми дә, артмый да. Атна сайын уртача 100 кеше хастаханәгә эләгә. Ширнең штамнары арта, авыру кискенләшә. Республикада бүген 21 госпиталь эшли. Ковид белән авыручыларга 1807 урын каралган. Гөлнур Айзатуллова 22 көн Казандагы йогышлы авырулар хастаханәсендә ята. Бу атнада чыгарганнар. Истәм сизми хәле китә. Эш атнада 9 банка тозлаган помидор аша бетердем ди ул. Шул рәвешле тәм туюны кайтарырга тырышкан. 1-2 көн температура белән газапландым мин. Беренче көнне 38, икенче көнне 37.5 булды. Мәйтәм, бу минем имәк шамаган. Температура булга тиеш түгел. Марат Гатауллин ковидны май башында йыктыра. 39-га күтәрелгән температура белән аны РКБга салалар. 5 урынлык палатада өчәү ятабыз ди. Я считал, что меня это не коснется никак. Бу авыруга мин гел өстән карадым, миңа йыкмас дип уйладым, әмма ковидның организмда ничек тиз таралуын белгәч курыктым. Үзегездә берәр үзгәреш тоясыз икән, шунда ук табибларга мөрәҗәгать итегез. Табиблар быел авыру кискенләште ди. Таҗлы вирусны дулкын белән чагыштыралар. Авыруның беренче атнасы җиңел уза, иң авыры дип 8-14 көннәрне атыйлар. Иммунитетым көчледер, авырып китмәм дип уйлыйлар микән? Әшен мәгънәсендә авырып китеп кенә калмыйлар. 3-4 кеше бер гаиләдә авырыйлар. Һәм үлүчраклары безнең минем участокта да бар. Татарстанда коронавирусны йоктыручылар статистикасы әлегә тотрыклы. Гыйнвар ахырына 84 кеше, февральдә 52, мартта 37, апрель ахырына көн сайын 35 очрак. Коронавирустан үлүчеләр саны шымга сала. Бу елның гыйнварында ковидтан 97 кеше гомере өзелә, февральдә 50, мартта 84, апрельдә 44 кешене югалтабыз. Майның узган атнасында гына 9 кеше бу чир белән китә. Бу хәлгә президент Рөстәм Миңнеханов аерым игътибар юнәлтергә кушкан иде. Хотя количество больных значительно сократилось, но количество смертей не сократилось. Все вопросы масочного режима, все вопросы, связанные с работой предприятий, они должны жестко соблюдаться. Вирусның мутантлары да белгечләрне уйга сала. Бер-берсеннән артык аерылмасалар да, кешегә йогынтысы көчлерәк. Бөтен без беләбез төрле мутациялар турында. Менә бу британский штамм, южноафриканский штамм, бразильский штамм. Шуңа күрә без ясарга ике нәтиҗә. Беренче нәтиҗә, менә бу британский штамм о 50-70% тизрәк тарала. Мутантный штамм китергә мөмкин авыр формаларга. Менә шул авыр формалардан сакланыр өчен табиблар вакцинация кирәк ди. Бүген Татарстанда 3 төрле прививка бар. Эпивак, Ковивак, Спутник Ви. Аларны 153 урында ясатып була. Бүгенгә 315 мең татарстанлы вакцина ясаткан инде. Бу атнада аларга республиканың баш санитар табибы Марина Патяшина да кушылды.
Все вакцины, которые... Бүгін Россияда үш вакцина бар. Барысы да коронавирусқа аның мутантларына қарсы нәтижелі эшлейді. Республикада 315 меңнен артык кеше вакцина ясатқан. Бу Татарстан халкының 17% деген сүз. Сентябрь айына 60%-ка җиткергә кирәк. Соклануның тагын бер алымы санитар таләпләрне тулысынча үтәү. Республикада битлек режимын даими тикшерәләр. Таләпләрне бузучылар чыккан сайын табыла, әмма кагыйдәләрне үтәүчеләр күбрәк. Мин ашадым гына. Хәзер шүгрәгә җыйнам. Примерочно был, снимал, раздевался. Кием киеп караганда салган идем, онытып җибәргәнмен. Битлек үзем белән иде. Киябез беренче ратта үзебез өчен дә инде, кеше өчен дә уйлыйбыз инде. Мин авырудан куркам, шуңа күрә авыртасы килмәр. Җәй башланды, табиблар кеше бу чорда күбрәк хәрәкәт итә, аралаша ди, нәтиҗәдә вирус тизрәк таралачак. Шуңа күрә аеруча сак булырга һәм нәкъ җәй көне вакцина ясарга киңәш итәм. Беренчедән, җылы вакытта организм уңай кабул итә, икенчедән, көзге авырулар сезоны башланганчы иммунитетың барлыкка киләчәк. Алия Хайретдинова, Гадел Миндубаев, Алмаз Зияддинов, Александр Лабанов, Яңа Гасыр каналы. Пандемиядан соңғы тормыш турында бу атнада Казанга 16 илдән җыелган 60 белгеч фикер алышты. Безнең шәһәрдә Валдай дискуссия клубының Үзәк Азиягә багышланган конференциясе узды. Пандемия тәмамланганнан соң без ничек яшәрбез дигән сорауга көтелмәгән җавап юк. Икътисад аңа яраклаша, торгынлыктан чыгып бара ди сәясәтчеләр. Россия белән Үзәк Азия илләре арасында хезмәттәшлек соңгы ел ярымда гуманитар һәм медицина өлкәсендә күчәйгән. Казакстанда Спутник V вакцинасын чыгара башладылар. Кыргызстан белән Үзбәкстанда да җитештерү турында сүз бара. Валдай белгечләре Казанда очрашып глобаль темаларга фикер алышты. Әмма алар сүз йөрткән Үзәк Азия илләре белән Татарстанлыклы хезмәттәшлек итә. Анда безнең күп санлы милләттәшләребез яши. Бу төбәкнең үсеше кайсы юнәлештә дәвам итәчәк? Валдайлылар күз аллавын Гөлназ Сайфетдинова җиткерер. 2 көн дәвамында Казан халыкара фикер алышу мәйданы булды. 16 илдән 60 белгеч күбесе башкалыга шәхсән килде, онлайн катнашучылар да булды. Конференциянең темасы Россия Үзәк Азия мөнәсәбәтләре. Татарстан әлеге дәүләтләр белән уртак гуманитар һәм икътисади проектларны тормышка ашыра. Стратегик хезмәттәшлекне ныгытуга сәүдә элемтәләренең ныгуы да йогынты ясый. Мы горды и ценим то, что нам удалось собраться в Казани. Халыкара сәясәт дәүләтләр гомумән кешелек алдында торган мөһим мәсьәләләр хакында сөйләшәләр. Бу клубның пандемиядан соң беренче күчмә утырышы. Символично, что Центральная азиатская конференция Международного дискуссионного клуба «Валдай» проходит у нас здесь, в Казани. Наша республика является ярким примером многовекового диалога культур, местом встречи Востока и Запада. Быел Советлар Союзы таркалуга 30 ел була. Яңа шартларда дәүләт-ара мөнәсәбәтләрдә нәрсәгә ирешелә? Үзәк Азия илләре Россия өчен стратегик хезмәттәш булып кала. Суммарный объем российских накопленных инвестиций. Төбәккә Россия керткән инвестициялар күләме 50 миллиард долларга җитә. Бу Россиянең Үзәк Азиядан китүе турындагы сөйләүләргә ачык җавап. Без китәргә җыенмыйбыз, китмибез дә. Үзәк Азия илләрендә 10 меңнән артык уртак предприятие эшли, алар икътисадның бар тармакларын кулашлый. Татарстан бу хезмәттәшлектә аерым урын алып тора. Безнең делегацияның әлеге илләргә эшлекле сәфәрләре барышында яңа килешүләр имзалана. Әле апрель ахырында башкалада узган Евразияның хөкүмәт-ара советы утырышы да нәтиҗәле булды. Түркменстан КАМАЗ техникасын күпләп куллана, медицина максатлары өчен вертолетлар ала. Татнефть белән хезмәттәшлекне. Казакстанда автомобиль шиналары җитештерә торган завод төзеләчәк. Последняя большая была сделка по... Соңгы зур килешүләрнең берсе Татнефть төзәячәк шиналар заводы. Казакстан өчен бу бик мөһим проект. Мондый комплекс бездә юк иде. Татарстан Россия ислам дөньясы стратегик күзаллау төркеме эшчәнлегендә актив катнаша. Рөстәм Миңнеханов үзе җитәкли. Это очень правильная вещь. Ислам илләре мәдәниятенә якын кешене билгеләү бик дөрес карар иде. Рөстәм Нургалиевич үзе күренекле кеше, нигездә төбәктә идарә итү белән шөгыльләнсә дә, дипломатик юнәлештә дә нәтиҗәле эш күрсәтә. У нас имеются тесные экономические связи. Безнең икътисади сәүдә достана мөнәсәбәтләр бәйле. Безнең таҗик кешеләре монда эшли, һәм алар үзләре монда өйләрендәге кебек хис итә. Дөньяга карашыбыз бер бит. Для Центральной Азии Үзәк Азия өчен Казан Татарстан бик әһәмиятле төбәк, хәтта тарихи яктан да. Үзәк Азиягә беренче мәгърифәтчеләр дә Татарстаннан килә бит. Җәдитчеләр яңа фикерләрен тарата. Кунаклар Казанны яратты. Дискуссияләрдән бушаган арада экскурсияләргә дә чыктылар. Болгар Зия утравына да баралар. Казань один из самых, если не самый передовой регион в России. Казан Россиянең иң алдынгы төбәкләренең берсе. Сездә урбанистика мәктәбе көчле, шәһәр хуҗалыгы белән идарә итү тәҗрибәсе зур. Тотрыклы үсеш максатларын куеп эшләүче буларак Үзәк Азия илләре өчен дә үрнәк.
Я впервые в Татарстане. Минем Татарстанга беренче тапкыр килүем, сыкланып туя алмаслык. Казанда, Булгарда, Зия утравында булдым. Бу дөнья күләм дәрәҗәдәге истәлекле урыннар бит. Татарстан турында моңарчы ишетеп белгәннәре республиканы күреп, бәяләп тагын килү теләге белән китте. Хәтта Валдай утырышлары һәр вакыт Казанда үтсен дигән тәкъдимдә яңгырый. Гөлназ Сайфетдинова, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. Тапшыруны дәвам итәбез. Бу атнада безнең игътибарны җир белән бәйле бер вакыйга җәлеп итте. Монополия каршы федераль хезмәтенең Татарстандагы идарәсе Лаеш районы башкарма комитетына карата эш кузгаткан. Комлык авыл авылы янындагы коттедж бистәсен төзүче белән аренда килешүен район конкурса куймыйча зайткан дип саныйлар. Бу объектны вакытында төзеп бетерсеннәр өчен юл куюмы, аукционга чыгармыйча канун бозумы, әллә инде башка сәбәбе бармы? Һәм иң мөһиме, моннан кем утачак? Йортлары төзелеп бетмәгән кешеләргә нишләргә? Илдар Сафиуллин бу вакыйганың нишкәлекләрен ачыкларга алынды һәм белгечләрдән ни өчен җир белән бәйле хәлләрнең әледән-әле килеп чыга торуын сорады. 4 ел элек монда басу булган. 2017 елда спецкаучук Ремстрой төзелеш компаниясе Комлык авыл янында 13 гектар җирне Лаеш районы башкарма комитетыннан 3 елга арендага алып, яңа коттедж бистәсе башлаган. Моннан Казанга 20 минутлык юл, янәшәдән генә Боровой Матюшин трасса уза. На данном земельном участке Әлеге җир участогын ызанладык. Генераль план нигезендә 128 участокка межаладык. Аларның һәммәсенә дә су челтәрләре суздык һәм аны теркәдек. 2020 елның августында аренда килешүе тәмамлана. Бу вакытка оешма барлык йортларында төзеп бетергә өлгермәй, 37 участокның кайберләрендә төзелешкә я керешкәннәр генә, я бөтенләй башламаган булалар. Комлык авыл коттедж бистәсендә барлыгы 126 участок бар. Хәзерге вакытта шуларның 37сендә төзелеш эшләре бара. Әлеге вакыйганың килеп чыгуына пандемия сәбәпче диләр. Финанс кыенлыклар аркасында кемдер йортның менә шулай нигезенә салырга өлгергән һәм эшләр туктап калган. Компания башкарма комитеттан аренданы узайтуны сораган, район узайта һәм нәкъ менә шушы документка карата монополия каршы хезмәт белгечләренең шиге барлыкка килә. Күрсәтелгән җир участокларында су челтәрләре сузылмаган, яңа килешү төзү өчен бернинди җирлек юк. Килешүдә күрсәтелгән вакыт узганнан соң акционерлык җәмгыяте әлеге җирләрне муниципаль миллек буларак кире кайтарырга, гамәлдәге законнарда каралганча конкурентлы сату процедуралары үтәлергә тиеш булган. Төзүче оешма су челтәрләрен узган ел 37 участокның һәр кайсына суздык ди. Димәк, монда эш башланган һәм участокны яңадан районга кайтару ихтыяҗы юк дип белдерәләр. Уфас исә су юк, димәк кире кайтарып, яңадан сатуга куярга кирәк дип саный. Әгәр җирләр муниципалитетка кире кайтарылып, яңадан сатылса, бюджетка 50 миллион сум акча керергә мөмкин. Әмма биредә йорт сала башлаучыларга нишләргә? Җир мәсьәләсе белән бәйле бу катлаулы хәлгә Лаеш районы башкарма комитеты үз фикерен белдереп, ачыклык кертә алыр иде, тик алар аңлатма бирүне кирәк дип тапмады. Закон бозу билгеләре ачыклану нәтиҗәсендә башкарма комитетка әлеге җир участокларын халык милке буларак кире кайтарырга кирәклеге турында язмаша кисәтү ясады. 1 июньдә әлеге эшне карый башлыйлар. Әгәр закон бозу расланса, Лаеш районы башкарма комитеты вәкилләренә штраф салырга мөмкиннәр. Комлык авыл бистәсендә участок сатып алучыларның кайберләренә милеккә булган хокукларын мәхкәмәдә испатларга туры килү бар. Татарстанда җир мөнәсәбәтләре белән бәйле бу шундый бердән-бер очрак түгел. Шундый ук вакыйга 2018 елда Столбища бистәсендә булган. Бу юлы да аренда килешүен узайту мәсьәләсе белән бәйле. Нәтиҗәдә Уфас юридик һәм вазифаи затларга штраф салган. Биектау районындагы очракта вазифаи зат эшчәнлеге белән бәйле. Монда авыл совет рәисе урман хуҗалыгы карамагындагы җирләрне үзенеке дип теркәгән. Урман хуҗалыгына тиешле җирне ул рәсмиләштергән үзенең җире итеп, шуңа күрә менә бу җинаять эше алынып барыла. Без Казан читендәге Алтан бистәсендәге очракны да күрсәткән идек. Монда билгесез заты ярым читендәге каенлыкны кисә һәм бушап калган урында шәхси йортлар төзелә. Биредә яшәүче халык әйтүенчә, билгесез схема буенча җир шәхси милеккә күчә. Прокурорлар белдергәнчә, Татарстанда җир мөнәсәбәтләре буенча канун бузулар Югары Ослан, Биектау, Яшелүзән, Питрәч, Тукай районнарында ачыкланган. Прокурорлар ачыклаганча, җир мөнәсәбәтләрендә иң еш закон бузулар. Дәүләт милкендәге кишәрлекләрне җирле үзидарә органнары тарафыннан аукцион нәтиҗәләре буенча биргәндә ачыклана. Су саклау зонасында, үләт базының санитар яклау зонасында, ачыкланган мәдәни мирас объекты территориясында урнашкан җир кишәрлекләрен бирү очраклары бар. Зуар Гыйбадуллин юрист, соңгы арада җир мөнәсәбәтләре буенча юридик ярдәм сорап мөрәҗәгать итүләр артты ди. Күп нәрсә кешеләрнең законнарны белеп бетермәүе һәм шуның аркасында зыян күрү белән бәйле ди. Вопросов с землей достаточно много. Җир мәсьәләләре буенча сораулар бик күп, чөнки узган елдан бирле шәһәр читләрендә шәхси йортларга кызыксыну артты. Кишәрлекне рәсмиләштерү, теркәү мәсьәләләре катлаулы. Иң беренче чиратта җирнең нинди категориядә булуын ачыкларга кирәк.
bir kategoriyaдан икенчесенә күчерү бик катлаулы. Узган ел тикшерү комитеты җир мөнәсәбәтләре белән бәйле 68 җинаять эше кузгаткан. Моннан тыш тикшерүләр федераль монополия хезмәтләре тарафыннан да даими үткәрелә. Кагыйдә бузулар гадәттә зур шәһәрләрдә я алар янында күзәтүләр, күзәтчелек органнары. Күрәсең, берәүләрнең шәһәр янында җирле буласы, икенчеләрнең шуннан файдаланып акча эшлисе килә. Илдар Сафиуллин, Шат Мөхәммәтов, Александр Лобанов, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Без алдагы репортажда глобальләшүнең безнең тормышка тәэсире турында сөйләштек. Шушы шартларда һәр халыкның саклана торган асыллары бар. Тарихы, мәдәнияте, йолалары. Туган як тарихын өйрәнүче галимнәр, милләттәшләребез күпләп яшәгән төбәкләрдә татар авыллары тарихын өйрәнүне дәвам итә. Быел алар Омск өлкәсе, Чувашия, Башкортстанга, Мөслим белән Кайбыч районнарына экспедиция планлаштыра. Бу атнада туган як тарихын өйрәнүче 150 белгеч Мөслимгә фәнни-гамәли конференцияга җыелды. Ык буе районнары Татарстанның көнчыгышы, Башкортстанның төньяк көнбатышында яшәүче халыкның үткәнен, традицияларын өйрәнгәннәр. Милләт тарихын барлауда төбәкчеләрнең роле турында Фәйрүзә Мәҗитова. Борынгы кабер ташлары менә шундый табылдыклар татар авылларына кайчан нигез салыну, халык яшәеше турында күп мәгълүмат ачыкларга мөмкинлек бирә. Бу эш белән татар төбәкчеләре шөгыльләнә. Алар илнең һәр төбәгендә актив эш алып барып, төрле ачышлар ясый. Кайсы гына татарлар яшәгән авылларны карасак та 1700 еллардан дип саналып киләләр. Әмма ләкин санлап та менә әйтик, архивларда казына торгаштан, шулай ук әлбәттә менә җир эшләрендә археологик казылмаларны әлбәттә инде үткәргәннән соң да алынга кадәрле дә безнең халкыбыз яшәгәнлеге ачыш ясалды. Мондый ачышлар Ык елгасы буе районнарындагы авылларга да кагыла. Әле алар тулысынча өйрәнелеп тә бетмәгән. Ык буе бассейны бүген төбәк тарихын өйрәнүчеләрнең игътибар үзәгендә. Сүз Татарстанның Азнакай, Актаныш, Баулы, Минзәлә, Мөслим, Ютазы районнары һәм Ык елгасының теге ярындагы Башкортстанның көнбатышы турында бара. Бу атнада татар төбәкчеләре бу территорияләрдә яшәүче халыкның үткәне һәм бүгенгесе турында Мөслимдә сөйләште. Без бер халык, безгә бүленергә кирәкми, бергә булырга кирәк. Территория Башкортстана северо-западного Башкортстанның төньяк көнбатышы белән Татарстанның көнчыгышында яшәүче халыкның мәдәнияте, теле бер төрле. Аларны аерып карарга ярамый. Башкортстанның Бакалы, Бәләбәй, Бишбүләк, Ермәкәй, Туймазы, Шаран районнары, Октябрьский шәһәрендә асылда милләттәшләребезнең гомер итүе мәгълүм. Төбәк тарихын өйрәнүчеләр бу җирләргә аларның ничек, кайчан күченеп килүе турында мәгълүматлар эзли һәм таба. Гомумән, Идел белән Урал арасында җирләр бик борынгы заманнан Нугай урда татарлары җире. Алар ярдәмендә, казаклар ярдәмендә мондагы Нугай урдасын җимерәләр. Бу җирләр бушап кала. Һәм бу җирләрне урыс хөкүмәтенә тутырырга кирәк була. Шуңа күрә Неплюев дигән генерал-губернатор Мәскәү кешесе бит инде Орынбур наместнигы татарларны монда Казан ягыннан күчерүне алга куя. Аңарга бик кыска вакыт бирелгән була. Тиз арада шушыны эшләде. Мәҗбүр итә патшадан шундый кагаз алырга, указ бирергә. Монда күчкән татарларга зур күп итеп җир бирергә. Аларга мәчет төзергә. Татарларга Казан җирендәге татарларга рөхсәт ителмәгән мәчет төзергә. Шуңа күрә татарлар монарга көлүют, риза булалар һәм бу якка күпләп күчеренә башлыйлар. Хәзер Башкортстанда яшәүче татар төбәкчеләре бу фактларны үз эзләнүләре аша дәлилләргә җыена. Алар кабер ташларын, шәҗәрәләрне өйрәнә, авыл тарихларын язалар. Безнең инде дөресен әйткәндә 20-30 да артык авылларның тарихы язылган китапта. Әлбәттә инде алда әле язылачак безнең тарихлар күп, чөнки бездә 100-гә якын авыл бар. Шушы тарихи китапны язган вакытта архив эшләре белән фактларга гына таянып язарга кирәк бит инде. Билгеле булган, шушы чорга караган таш язмалардан Башкортстанның татар авылларындагы кабер ташларын өйрәнгәч, монда Алтын Урда чорыннан татарлар яшәве ачыкланган. Төп текстлар татар телендә язылганнар. Ул традиция әйтеп үткән идем бит инде Алтын Урда чорларыннан ук. Ык буе районнарында яшәүчеләр бер телдә сөйләшүче, бер мәдәниятле халык. Татарстан, Башкортстанның татар төбәкчеләре киләчәктә телне үстерү буенча бергәләп хезмәттәшлек итәргә сүз куешты. Бу атнада туган телләрне саклау темасына ике республиканың Татарстан белән Башкортстан парламентлары депутатлары да фикерләште. Актанышта Татарстан дәүләт советының Мәгариф, мәдәният, фән һәм милли мәсьәләләр комитеты белән Башкортстан курултаеның Мәгариф, мәдәният, яшьләр эшләре һәм спорт комитетларының күчмә утырышы узды. Туган тел мәсьәләләре ике республика өчен дә көнүзәк. Бергә булганда гына бердәмлеккә ирешергә мөмкин дип сөйләштеләр. Күп милләтле республикалар без Башкортстанда, Татарстанда, үзе Российская Федерация, үзе күп милләтле ил. Бу мәсьәлә
күн тәртибеннән бер кашан да алынмас. Менә моңар уңай шартлар табып, тәкъдимнәр бүгенге утырышта резолюция керер дип уйлыйм. Всегда мы действуем достаточно синхронно, всегда находим понимание. Без күп кенә мәсьәләләрне шулай бергәләп хәл итәргә ияләнгән. Киләчәктә дә шулай эшләргә уйлыйбыз. Бергә фикерләшкәндә генә парламент эшчәнлегендә иң яхшы карарлар кабул ителә. Ике республика парламентлары комитетлары утырышында алга таба телне саклау, үстерү буенча бергәләп хезмәттәшлек итәргә сүз куештылар. Күп милләтле илдә һәр халыкның үз теле һәм алар кайда гына яшәсәләр дә ана телен өйрәнергә хокуклы. Моның өчен шартлар тудыру кирәк. Әлеге фикер җыелышта кабул ителгән резолюциядә кызыл җеп булып сузылып бара һәм үтәлергә тиеш. Фәйрүзә Мәҗитова, Гадел Миндубаев, Ленар Хуҗиәхмәтов, Яңа гасыр каналы. Татарстанда үз нәсел тарихын 17 гасыр башына кадәр өйрәнгән гаиләләр бар. Шуларның берсе Балтач районының Кареле авылыннан Миңнебаевлар. Алар 22 буын ата-бабаларын ачыклаган. Ачыклап кына калмыйлар, шәҗәрә агачлары төзиләр һәм тарихта без эзлебез дип аталган республика конкурсында беренче урынны яулыйлар. Алар ясаган шәҗәрәләргә карап авыл гына түгел, район тарихын өйрәнергә була. Миңнебаевлар кебекләр күбрәк булса, татар тарихында ак нокталар әлбәттә кимрәк, ә яңа буынның үз аңы күпкә көчлерәк булыр иде. Кареле мәчетендә Миңнебаевлар бер юлы 22 буын ата-бабаларына дога кыла. Шушы буыннарны алар 60 шәҗәрәгә туплаган. Бу эштә бөтен авыл халкы катнаша. Күз алдына китерәсезме, Кареледә бүген шәҗәрәсе булмаган бер генә кеше дә юк. Гаилә кыйммәтләрен, туганлык җипләрен саклаганнары өчен үзләрен Татарстан президенты котлады. Миңнебаевлар гаилә шәҗәрәсен 20 ел буе төзи. Мәгълүматны Казан, Мәскәү, Санкт-Петербург, Киров архивларыннан излиләр. Монда патша илчесе Юнус Ахун тамырлары да, Беренче бөтен дөнья сугышында изге Георгий ордены ияләре булган унтер офицерлар да табыла. Юнусның улы Мәсгуд, ул инде патшалар арасында дипломат булып йөргән. 27-30 укытучы гаиләсен санарга була. Уннан артык инженерлар гаиләсен, математиклар, физиклар, мәктәп директорлары, искиткеч укыган кешеләр монда. Исәннәрнең кадерен бил, үлгәннәрнең каберен бил дигәннәр. Һәрбер кешедә үзенең руын белергә тиеш. Ул нинди нәселдән, кемнәрдән туганнары, шәҗәрә аркылы белгертеп калдырмасаң, бу киләчәктә тотылачак. Һәм яшьләр бу турыда белмәячәкләр. Бу гаиләдә нәсел-нәсепне шулай җентекләп өйрәнүләрен авылның тарихы бай булу белән бәйләп аңлаталар. Апаның мәчетенең имамы менә Салих 1755 елда туган. Шушы Салихның балалары Габдулгани Пшәм базарының мәчетенең имамы булган. Белмәгән, күрмәгән туганнарны эзләп таптык менә. Бик күңелле булды. Муллалар, күренекле дин әһелләре, табиблар. Әниемнең әтисе Нурма бабам, сәгатьче Кәрим, мөгаллим Кәрим, мәзин Кәрим, врач, халык медицинасы русча әйткәндә шулай белән шөгыльләнүче, бик данлыклы, бик кадерле кеше булган Нурма авылында. Агач кебек, шулай түгәрәкләп ясалган бу шәҗәрәләрдән ярты район тарихын өйрәнергә була. Моны 40-50 ел дәвам итеп була әле яңа туган балаларны эштәп барырга. Хәзер аны сүзне креатив дип сөйлиләр инде. Әзрәк менә шундый креативлык кертәсем килде. Безнең туганнар бик күп җирдә, чит илдә дә күп безнең туганнар, безнең илдә дә бөтен җирдә торалар. Менә алар безгә кайталар, китә алмыйлар. Шунда карый башлыйлар, менә монда мин икән, монда син икән. Әлеге шәҗәрәләр ярдәмендә Балтач якларының 16 гасырдан алып күренешләрен дә, яшәү рәвешен дә белергә була. Элек-электән монда тырыш, хезмәт сөйчән һәм хәлле халык яшәгән. Моны Балтачның Шиншиңәр авылында урнашкан уникаль кабер ташы да дәлили. Монда 16 буын шәхеснең исемнәре язылган. Безнең инде Татарстаныбызда гына түгел, Россиябызда уникаль таш санала. Чөнки бер кеше дә кабер ташына шушының кадәр шәҗәрәне язып калдырмый. Сөембикә ханбикәнең нәселе районыбызда да бүгенге көндә дә барып тоташкан. Бу бит инде әйтеп күрсәтеп тора, гомумән Балтач ягы, Казан ягы зыялы шәхесләргә бай дигән сүз. Шәҗәрәләр төзергә мәктәп укучылары да ярдәм иткән. Рухи тәрбия шуннан башлана диләр районда. Шәҗәрәләр ясаган вакытта ул берничек тә үзең генә эшләп булмый. Хәзер инде технология заманы, шуңа күрә күбебез оныкларга обращаться итәбез. Алар тиз генә белгәннәрен телефоннарга төшерәләр, миңа җибәрәләр. Шәҗәрәләр төзиләр, тарихи ядкәрләрне саклыйлар. Менә бу йорт мәсәлән Кареледә 19 гасырдан бирле тора. Данлыклы Юнусовлар нәселе төзеп калдырган аны. Яңа хуҗалар сүтмәгәннәр. Бу нәсел
Казанның ратуша хуҗалары булган Юнусовларга барып тоташа торган Нурулла белән Сәриянең йортында басып торабыз. Тарихи ядкар, алар аны шулай матур иттереп, сүтмичә үзләренең кредитләре итеп саклыйлар. Ул рәхмәтләр аларга. Тарихта без излебез фестивалендә җиңгән Миңнебаевлар гаиләсе 150 мең сумыта бу акчагалар Карелидә борынгы чишмәне төзекләндерергә җыйналар. Балтач районыннан Айгөл Бәдретдинов, Алмаз Зиядинов, Яңа гасыр каналы. Хәзер безнең эфирда кодак вакыты. Данил Сафаров бу атнаның безнең репортажларга эләкмәгән кайбер вакыйгаларына күзәтү ясар. Исәнмесез. Мәскәүнең Зюзина дигән җирендә бер яңа йорт шау-шу тудырды. Фотоларда ул авыш күренә. Килмәгән журналист калмады, мин сиңа әйтим. Пизанская башняны алыштырырдай мөгъҗиза бит. Италиядән туристлар бер заман Зюзинага бурылса. Ә вдруг? Нет, уж лучше вы к нам. Әмма мөгъҗиза булмады. Сәер йортны түбән очтан да, югары очтан да видеога төшерделәр. Хәтта асылма җип белән дә тикшереп карадылар. Оптик иллюзия икән. Йорты тигез, җире авыш. Кайдадыр журналистларның шул тиклем чабуларына Сөембикә манарасы сәерсенеп куйды. Бу яңа этика дигәннәре безне кайларга барып җиткерер, әмма күзәтүе күңелле. Кайсыдыр мультфильмда кара тәнлеләр матур күрсәтелмәгән, кайдадыр хатын-кыз, кайдадыр таза гәүдәлеләр. Ну погоди бүресе тәмәке тарта, ә Винни-Пухның дусты гомумән дуңгыз. Генаның крокодил икәнен аңладык, ә менә Чебурашка нинди җанвар. Гомумән, ирме ул, хатынмы, аның өчен нинди гендер катлам үпкәләргә тиеш. Кыскасы, еракка киттем. Сүз башым бит шүрәле. Тукай калдырган тагын бер гендерлы табышмак. Кыскасы, бу атнаны Белоснежка фильмын тыярга чакырдылар. Принц бит Белоснежканы аның мәрткә киткән чагында үбә. Димәк, контакт ике як ризалыгы белән булмаган. Димәк, бу көчләп гамәл кылу пропагандасы. Бу атнаны казанлылар планетаның идеаль урынында уянды. Һәр хәлдә шәһәребезне Рубинның баш тренеры шулай дип атады. Слуцкий Ургантта кунакта булай диде. Казан ул шундый ук Мәскәү, әмма юл бөкеләрсез. Всех приглашаю в Казань. Лучший город, та же Москва, только без пробок. Килеп эшләүче тренерны кемдер ялагайлыкта гаепләде. Әмма бит ялагайлык түгел, хак сүзләр. Казан кебек матур тагын кайсы шәһәр бар? Слуцкий Ургантка күп санлы театрлар, Кремль ярбуе, Бауман урамы һәм Курчак театры турында сыкланып сөйләде. Если ты увидишь, как там выглядит кукольный театр, прям мне хочется... Ты раз хочешь быть человеком. Нет, я хотел взять чужого ребенка и сказать, мы вместе сюда идем. Бер генә бинаны әйтми калды, Сөембикә манарасын. Аны әйтсә, Италиядән Зюзинага килгән туристлар Казанга чабар иде. Алар белән бергә журналистлар, камера һәм җипләрен тотып. Шушы репортаж белән безнең тапшыру тәмамлана. Мин сезнең белән саубуллашам һәм тыныч яллар телим.